Бисмиллахир рахманир рахим. Мехурбан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини, милли, иҗтимагый тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Әссәламегаләйкүм, газиз имандашлар! Сезне зәңгәр экраннар янына Балкыш программасын карарга чакырабыз. Бөек ислам галиме Аятолла Хамини болай дип нәсихәт итә: Тарихны яхшы белегез. Никадәр тарихны яхшы белсәгез, шулкадәр көчле илаһиятчы булырсыз, дип бәян итә. Тагы да бөек ислам галимнәре болай диләр: Милләтне аякта тоткан көч бардыр ки, ул, әлбәттә, динебез һәм тарихыбызны яхшы белүдер, дип бәян итәләр. Бүген сезнең игътибарыгызга Мәчетләребез рубрикасында Башкортстан Республикасы Борай төбәгендә урынлашкан мәчетләр хакында мәгълүматлар бирәчәкбез. Ә хәзер сезгә Борай төбәгендәге мәчетләрнең тарихы турында имам-мөхтәсиб Рифат хәзрәт Зарипов сөйләячәк. Я Аллах, Я Аллах, Я Аллах, Я Аллах. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Я Рахману, Я Аллах, Я Рахиму, Я Аллах, Я Малик. Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля Мухаммад ва аля алихи ва асхаби әҗмәин. Бу Борайның Кызыл мәчете 1998 елда сафка басып эшли башлады, әлхәмдүлиллаһ. Минем белүемчә, башлап эшләүчеләрдән Габдулла хаҗи Гыйлемшин йөреде бу мәчет артыннан. Һәм, әлбәттә, Борай халкы, абыстайларыбыз һәм кешеләр, күп кенә кеше монда көч салган инде. Шуннан соң Фәһим хәзрәт Әхмәтгалиев үзенең укуын бетереп кайтканнан соң, монда бу мәчеттә берничә ел укытты һәм имам-хатиб булды, һәм районда имам-мөхтәсиб булды. Һәм 2000 нчы елда шушы мәчеткә имам-хатиб булып мине чакырдылар инде. Аңынчы 5 ел авылда имам-хатиб булып эшләгәнем Яңа Елдәк авылында. Һәм шулай ук имам-мөхтәсиб эшен өстемә йөкләдем. Миннән соң бу Кызыл мәчеттә Шайнуров Рөстәм хәзрәт Мөхәммәдия мәдрәсәсен бетеп кайтканнан соң ул укытты, күп кенә көч салды, 5 ел тирәсе. Рөстәм хәзрәттән соң Әсләмов Ришат хәзрәт ул ук Борайның икенче мәктәбендә, гимназиядә башкорт телендә теленнән укытучы булып эшли һәм монда шул ук вакытта имам-хатиб вазифасын башкара. Балалар өчен якшәмбе мәктәпләре эшли һәм Коръән уку булсынмы, башка төрле намазга, уразага һәм башка төр гыйбадәтләргә өйрәтү булсынмы, балаларны укытырга тырышабыз. Я Аллах, Я Аллах, Я Аллах, Я Аллах. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Я Рахману, Я Аллах, Я Рахиму, Я Аллах, Я Малик. Бу Борайның тарихи мәчете 1910 елда мәхәллә итеп төзелеп, ул вакытта җиденче мәчет була торган булган. Һәрберсенең, һәрбер алты мәчетнең дә урыннарын беләбез. Шул ук вакытта Борайда өч мәдрәсә дә эшләгән. Һәм бу тарихи мәчеттән 30 гына метр читтәрәк, анда хәзерге вакытта Магнит магазины утыра. Анда инде ике этажлы, 31 тәрзәле агач мәчет булган, манарасыз. Һәм имамларының, имам-хатипларының, хәтта мәзинең исемнәре һәм шушы ук тарихи мәчеттән бер 60 кына метр арттарак, анда мәзин Нәбиулла хәзрәтнең дә яшәгән өе, өе булган. Һәм шулай ук инде шушы мәчетнең артындарак кызлар, кызлар мәдрәсәсе булган. Шушы тарихи мәчетне Шәрәфи бай Хамитов диләр аны. Шәрәфетдин Хамитов җитәкләгән аның эшен һәм аның матди ярдәме дә аңардан булган инде, халыклардан да бераз ярдәм җыйганнар. Һәм ул Шәрәфетдин Хамитов беренче гильдиялы сәүдәгәр булган. Хәтта үзенең сәүдә эшләре Казанда аякка баскан булып, ул Төркиягә дә йөргән сәүдә эшләре буенча. Һәм ни сәбәптәндер, бәлки әби патшаның указы буенча, ул вакытта бит инде мәчетләрне таштан һәм кирпечтән төзетү тыелган булган, фәкать агачтан гына төзергә рөхсәт булган ул вакытта. Һәм шушы Шәрәфи бай Хәмитов һәм мөселман җәмәгатьләре инде 4 ел тырышканнардыр, фәкать 1914 елда гына бу төзелә башлаган. Әби-бабайларыбыз әйтүе буенча, бөтен Борайдан повозкалар белән дигәндәй ат җигеп, йомыркалар җыеп, шушы растворына хәтта йомыркалар җыеп йөргәннәр. Шулай ук халык бик күмдән бердәм тотынып, бер елмы, ел ярымдамы шушы ике этажлы мәчетне инде мәчетнең стеналарын төзеп куйганнар. Шуннан соң киткән Октябрь революциясенең фетнәләре инде һәм тарихи чыганакларга караганда, шушының җитәкчесе, лидеры Шәрәфи бай Хамитов 1918 елның октябрь аенда инде Борайда була һәм аннан соң ул гаиләсен алып Кытайга күчеп китә. Хәзерге вакытта аның оныкларының балалары инде аякка баскан һәм аның татар дөньясы белә, Хельсинкида яшәй, аның Азатлык радиосын алып баручы Фәридә Хамит дигән ханым Шәрәфи бай Хамитовның онышкасы инде. Шулай итеп, Октябрь революциясе фетнәләре башланып киткәннән соң, кыскачарак әйткән вакытында, монда инде амбар була, колхоз амбары итеп эшләйләр аны. Бабайларыбыз әйтүе буенча, 1932 елда хәтта әле менә армиядән кайткан бабайлар ул вакытта әйтәдер иде инде, минем абыем менә сөйләйдер иде, 1932 елда армиядән кайтты ди. Кара әле, мәчеткә тимәгәнсез дә икән, түбәсе дә һаман ябылмаган әле дип әйткән иде. Шуннан соң аның түбәсен ябып, колхоз амбары итәләр. Аннан соң аны библиотекага әйләндерәләр һәм Борайның клубына әйләндерәләр. Һәм аннан соң кинотеатр Победа дигән исемне алып, берничә дистә еллар буе бу кинотеатр ролен үти инде. Соңыннан ул искергәннән соң яшьләр анда җыелышып, шунда ни тимер-томыр белән, штангалар белән физик упражнениеләр эшләй торган бер шундый ни була инде, бер почмакка әйләнә. Һәм аннан соң шушы тарихи мәчетне 2003 елда, исемнәрен әйтеп торасым килми, аерым бер даирәләр сатып, бер сәүдәгәргә, бизнесменга, ул бизнесмен инде Себердән кайтып, шушы ук район кешеләре моны җимерә башлайлар инде Рамазан аенда, нәкъ менә берничә ел элек Рамазан аенда. Ләкин Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ насыйп иткән икән, шушы әлеге вакыттагы мөселманнарга, хәзрәтләренә, бабайларыбызга, әбиләребезгә, яшьләребезгә һәм шушы мәчетне алып калырга, инде зур гына бәхәсләр купканнан соң, монда һәм ул вакытта Марс Хызырович Шагиев, председатель Совета по делам религии, аның ярдәмчесе Питков Вячеслав Петрович, аларны инде кузгатты Нурмөхәммәт хәзрәт, мөфти хәзрәт Нигъмәтуллин, шулай ук кабинет министровтан хат, анда хатлар язып, авыл халкы күтәрелеп, Борай халкы шушы тарихи мәчетебезне җимерүдән саклап алып калдык. Һәм безнең киңәшчеләребез инде төп киңәшчебез дип әйтәйек һәм спонсор монда. Әлбәттә инде халыктан, әби-бабайлардан җыелышып шушы мәчет салынды. 13 ел буе салабыз моны. Авырлык белән салына дип әйтеп булмый, ләкин сабыр итәбез инде. Чөнки ике мәчетебез эшләп килә, бу өченчесе бит инде Борайның үзендә. Халык әле бөтенесендә дә тулып йөрмәгәч, без сабыр итәбез инде. Ләкин хәләл белән төзибез. Төп инде җитәкчеләрнең берсе һәм спонсоры булып безнең Борайдагы Аек җәмгыятьнең җитәкчесе Фаюршин Илдус Марсович тора инде, әлхәмдүлилләһ. Шулай ук 4-5 гаиләне әйтеп киткән вакытында иң баштан ук әйтәйек, анда 100 ме, 300 ме салдылар инде хәзер. меңләп. Мунировлар гаиләсе, Муниров Рамил белән Мунирова Алия апалар, алар Красный Холмда яшәйләр. Һәм шулай ук болай әйтәбез инде, фамилияләп кына Галиннар гаиләсе Борайда яшәйләр. Шулай ук монда Саитовлар гаиләсе Уфада яшәйләр. Шулай ук бик күп кенә кешеләр монда ярдәм иттеләр инде. Кайсы берсе алар, әлбәттә, әйткәнне дә теләмәйләр инде, исемнәрен әйткәнне теләмәйләр. Азакы елларны инде менә бер-ике елны үзебезнең намаз әһелләре, җегетләребез җыелышып, бер төзүчеләр бригадасы килеп чыкты, Аллага шөкер. Алар һәм эштәге эшләрне, буяу эшләрен, шпаклевка эшләрен эшлиләр. Рубин исемле җегетләребез, Илдар Мансуров, аларның бригадирлары Фәрдәт Садыйков шулай ук бик күп көч салды. Булат Гафифов һәм башка шундый җегетләребез инде бер бригада булып тупланып, шушында, әлхәмдүлилләһ, гамәл кылалар. Үзем үк Нурмөхәммәт мөфтинең фарманы белән монда имам-хатиб вазыйфасын башкарам һәм шушы эшләрне инде бергәләп җитәкләшеп алып барабыз инде. Борайның Кызыл мәчетеннән дә һәм Ак мәчетеннән дә Ришат хәзрәт белән Илдар хәзрәт, алар кайчан әйтсәң дә өмәгә халыкны җыялар һәм монда килеп ярдәм итешәләр. Андагы мәзиннәре, андагы апалар бигрәк килеп монда 13 ел буе инде күп кенә җир себерделәр, күп кенә буяу буядылар, күп кенә идәннәр юып дигәндәй, күп кенә инде мондагы чүп үләннәр чабып, барыбер теге тәртиптә алып баралар. Апаларга аерым-аерым рәхмәтләр яуса иде. Шушы мәчеттә эшләп йөргән, ярдәмләшеп йөргән апаларыбыз, анда Саима апалар, Гөлнурия апалар, Рәвисә апалар, һәм Венера апалар, Миңлегөл апалар һәм шундый мөгаллимәләребез Розалия ханым белән Гөлфия ханым һәм аларның кызлары һәрвакытта да менә эш барышында инде җылы аш дигәндәй итле аш ашатып, ниләребезне, эшләгән кешеләребезне шундый җылы сүз белән, җылы аш белән тәэмин итеп тордылар. Байтак кына эшләр эшләнде. Элекке вакытта эшләнгән икенче ике этажның берсе җир астында калды инде хәзер, чөнки ул полуподвал итеп эшләнгән булган. Анда нигезләргә су үтмәсен өчен аны күмдек без, төзүчеләр белән киңәшләшеп. Һәм шуннан соң инде район хакимиятенең урынбасарлары үзләренең кәгазьләре белән, үзләренең фатихалары, киңәшләре белән шулай ярдәм итеп торалар инде. Электр мәсьәләсендә Нәсим абыйларга зур рәхмәтләр булсын. Һәм шундый юлга төрле нинди зур машиналар керә, экскаваторлар килә, каршылыклар юк. Үзләренең ягыннан шушындый инде кулдан килгәнчә хакимият тә ярдәм кулын сузырга тырышып тора инде һәрвакытта да. Шулай итеп, документларны җиренә җиткереп, Аллага шөкер, беренче этажында ныгытып һәм икенче этажында өергә Аллаһ Тәгалә насыйп итте. Шушы памятник истории культуры начала 20 века дип документта язылган инде. Без шушы нәрсәгә таянып, нигезләрен саклап калдык инде. Тәрзәнең бөтен конфигурацияләрен дигәндә саклап калып, һәм шушы Уфадагы Чернышевская 47-дә эшләгән архитектор кызларга да һәм андагы рәислекләргә дә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Шулай итеп, эштәге эшләр дәвам итә инде. Ике мәчеттә дә, Борайның беренче мәчетендә һәм икенче мәчетендә безнең апаларыбыз һәм дежурларыбыз, Аллаһның рәхмәтләре яусын, аларга журналлар ачтылар. Борайның тарихи мәчетенә махсус төзелешкә диеп садакатлар җыела, аерым казначыйлар бар. Интернетка фәлән биреп тормадык. Чынлап та шулай шушы теге махсус Борай халкы төзегән һәм ихлас булган чит илләрдән, чит җирләрдән дип әйтәйек, якташларыбыз җибәргән матди байлыкка һәм акчаларга төзелгән шушы тарихи бер комарткы һәм дә ата-бабаларыбыздан калган шушындый бер тарихи мәчет булып тора инде. Аллаһтан ярдәм сорыйбыз, Аллаһ Тәгаләгә шөкранә кылабыз һәм кемнәр мине тыңласа һәм шушында ярдәмнәре кергән булса, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре булсын, Аллаһ Тәгалә сезнең бөтен изге догаларны кабул итсә иде һәм шушы мәчетләргә дә килергә, ачканда шатланышып, үзегез, хатынларыгыз, балаларыгыз килеп сәҗдә әһелләреннән булып, хөрмәтле галимнәрнең вәгазьләрен тыңлап, иншалла, хозурланырга һәм җәннәтләренә юл алырга Аллаһ шушы тарихи мәчетләрендә дә насыйп итсә иде. Бөек ислам галиме Аятолла Хамини болай диде: Тарихны яхшы белегез. Никадәр тарихны яхшырак белсәгез, шул кадәр көчле илаһиятче булырсыз, диде. Әйе, җирнең кагылган саен кубыла коела ярчыгы катламнары арасыннан тарих чыга, тарих. Без әле Борай район үзәгендәге тарихи мәчетнең каршысында торабыз. Бу җәһәттән Илдар хәзрәтләре Шәрәфиев бу мәчет хакында үзенең мәгълүматларын шулай бәян итте. Ике мәчет бар иде. Менә бу тарихи мәчет төзелешенең вакыйгасы бик катмарлы булды дисәк тә була. Әмма инде шушылай матур бер бина, бер мәчет булып калкып чыгуы безнең өчен шатлыклы вакыйга. Бу Борай халкын берләштерә торган бина булды. Авырлыклар вакытында да бердәм калкып, бу бинаның нигезен саклап калдык. Һәм бүгенге көндә безне һәм Борай халкын һәм килгән кунакларны да сөендерә торган бина. Инде эче дә тулы булып, намазлар укырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Әйе, һәр гасырның, һәр дәвернең үзенә генә хас таләпләре була. Заманыбызның имамнары, әлбәттә, күпкырыйлы, мәгърифәтле булуы фарыздыр. Борай мәркәзебезнең Кызыл мәчетендә хезмәт алып баручы Ришат Аслямов шуларның берсеннәндер. Шунысы да хактыр ки, Борай халкы Ришат Аслямовның ун бармагында 20 мәгърифәт бардыр, дип бәян итәләр. Бу мәчетебез инде безнең шулай милли рухта төзелә. Димәк, инде бу мәчетләргә безнең киләчәктә өметебез шактый гына. Монда инде, иншалла, халыкларыбыз да килеп, шул киләчәк буыннарыбыз да бергәләп йөреп, балалар да, хатын-кызлар да, әбиләр, бабайлар, яшьләр дә, барысы да килеп, гыйлем алып, һәм инде бу бер гыйлем һәм ислам нигезенең бер учагы, бер мәркәзе булыр дип өметләнәбез, иншалла. Газиз кардәшләр, Борай халкы, Борай районы үзенең зыялылары, мәшһүр кешеләре белән танылган. Әлбәттә, без әле Борайның тарихи мәчетенең каршысында торабыз. Менә бу шушы мәчетләр, мәдрәсәләр, алар әлбәттә шушында яшәгән хәллеләрнең, зыялыларның өстенә Раббымыз Аллаһ тарафыннан йөкләнгән һәм алар бу вазыйфаларын борынгы бабаларыбыз булса да һәм бүгенге дәртле һәм хәлле эшкуарларыбыз да боларны тугры башкаралар. Илдус Фаюршин, ул Борай район совет депутаты һәм дә Борайдагы мәхәлләләрнең оешуына һәм мәркәз мәчетләрдә иганачылар шурасы әгъзасы булып каршыгызда торган менә шушы мәчет өчен үзенең малын, җанын жәлләмәгән мөхтәбәр шәхесләребезнең берсе. Әйе, нәкъ сөекле пәйгамбәребез боерганча, мәрхәмәт итегез, мәрхәмәт итсәгез, мәрхәмәт күрерсез. Ул Борай халкының сөйгән һәм яраткан улы. Тагы да бер хәдис шәрифкә таянганда, кулыгызда мал, байлык булганда, динебез ислам, ватан, милләт һәм дин ислам өчен өлеш чыгарыгыз, чөнки ахирәткә күчкәч, кәфенгә уйралгач, инде аны җыртып, кулыгызны суза алмассыз, дип боера сөекле пәйгамбәребез. Хәзер каршыгызда Борай район совет депутаты, Борай мәркәз мәчетенең иганачылар шурасы әгъзасы Илдус Фаюршин каршыгызда. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллаһ шөкер, безнең тарих мәчетенең төзелеше бик җайлы гына бара. үз җае белән. Бу эштә инде безнең бөтен, әйтергә кирәк, Борай халкы, Борайда яшәгән, безнең Борайдан чыккан кешеләр инде читтә, еракта яшәгән кешеләр дә булыша, ярдәм итәләр. Кемдер менә түбәсенә калайлык акча бирде. Ул абзый инде вафат булды, ахирәткә күчеп китте. Кем, кемдер тәзәлек акча бирә, кемдер анда төзелеш материаллары бирә. Шулай бөтен халык көче белән инде эш бара. Эшләүчеләр дә инде безнең күбрәк безнең Борай кешеләре. Мәчкә йөргән кешеләр менә безнең осталар бар, алар эшләп яталар инде монда бик җайлы гына. Шуңа уйлыйбыз инде, инде безнең күп эшләр эшләнде. Эчтә инде төрле отдел кешеләре калып бара. Отопление буенча, газ буенча эшләр бар. Шуларны озак асмыйча инде халык ярдәме белән эшләп бетерербез дип ышанабыз. Һәм инде алда көндә безнең тарихи мәчет матур итеп эшләп китәр, ишекләрен ачыр һәм халкыбыз инде яңа дәрт белән, яңа көч белән ислам диненә якынаеп, Аллаһ алдындагы булган үзенең бөтен вазифаларын тулысынча үтәргә тырышып кушылыр дип өметләнәбез. Минем фикеремчә инде мәчет төзелеше ул ниндидер бер аерым шәхеснең эше булырга тиеш түгел. Ул бөтен бу җирдә яшәгән халыкның, мәхәлләнең эше булырга тиеш. Шул очракта гына мәчетнең кадере була. Һәм кешеләр чыннан да ул мәчетне үзе китеп, үзене китеп күреп, якын күреп, анда йөрәге белән ябышып мәчеткә йөри башлыйлар. Күп очракта күрәбез инде менә кайсы бер районнарда мәчетләр салыналар. Ниндидер инде анда бер аларның якташы бер спонсор бай салып куя. Ул очракта инде кайсы кеше ул мәчет салынган белми дә кала. Ә шул салган икән. Һәм инде мәчет ачканда кеше күп була, бәйрәм итеп үткәрәләр, ләкин соңыннан инде мәчет ниндидер сәбәптән эшләмәй. Мин уйлаганча инде шул сәбәпләрнең берсе кешеләр инде шул мәчетнең төзелешенә катнашмагач, алар аны как ничектер чын күңелдә үзенә китеп күрмиләр. Без ышанабыз, менә безнең Борайда бөтен халык катнаша. Кемдер акча белән, кемдер үзенең кул эше белән, кем төзүчеләрне ашата. Шуңа күп кеше бу эштә катнаша. Шуңа бу мәчетнең дә инде бәрәкәтле мәчет булыр дип ышанабыз алда көндә. Мин исемем Фәрдәт Садыков Әдһәм улы. Мин Йомакай авылыннан монда күчеп килдем. Монда торам, җәмәгатем, гаиләм белән. Үзем инде ИП Миннегалиева да, пекарняда, аның инде үзенең шәхси пекарнясы, анда слесарь булып эшлимен. Нәрсәләр канәгатьләндерә мине? Үземнең эшләгән эшләремә мин риза булсам инде, үземнең эшләгән эшләрем матур булып җиренә җитеп барып чыкса, мине шул канәгатьләндерә инде. Бу мәчеттә мин кемнеңдер кушуы буенча түгел, үземнең йөрәгем кушуы һәм Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшлим. Бу эшне инде мин әллә нинди батырлык дип чутламыйм. Һәрбер мөселман кеше Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен эшләргә тиешдер дип беләм инде мин. Һәм шушы Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен кулдан килгәнчә күпме булдыра алам, тырышам инде. Һәм мин үзем генә түгел, минем ярдәмчеләрем бар, егетләр нык кына булышалар. Чөнки бер генә кеше эшләп бетерерлек түгел. Аллаһ Тәгалә эшләгәндә инде Бисмиллаһи Аллаһу акбар дип, Бисмиллаһи рахмани рахим дип Аллаһка тәвәккәл кылып башласаң инде бөтен эштә азагына хәтле әйбәт кенә барып чыга, җиңеллек белән. Аллаһ Тәгалә эшләгәндә җиңеллекләрен бирә. Өстә биектә йөргәндә дә Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен дип Аллаһка сыенып эшлибез. Курку да булмый һәм эштә әйбәт, матур булып Аллаһ ризалыгы өчен барып чыга инде. Минем исемем Мансуров Илдар Мәүлетьян улы була. 1966 елгымын. Әле күптән түгел мине Бөтендөнья татарлар конгрессының Борай районы бүлекчәсе мөдире итеп сайладылар. Безнең татар халкы булдыклы, тырыш, уңган халык. Һәм киләчәге дә изге булыр дип, өметле булыр дип ышанасы килә. Шуның өчен дин юлында үзеңнең хезмәтеңне башкарсаң, Аллаһ Тәгалә ризалыгына дип башкарганда бөтен эшләребез дә уң булыр. Телне сакласак, гореф-гадәтләребезне, динебезне сакласак, һәрбер кеше, һәрбер гаилә үз юлын табып, изге юлда, яхшы мөгалләмәдә һәм тырыш хезмәттә булып эшләсәк, без бөек халык булып, ислам динендә бөек дин булып яшәрбез. Барыгызга да сәламәтлек, тазалык телим. Әле без Борай Башкортстанның Борай районындагы Ак мәчет алдында басып торабыз. Бу мәчетне инде 1993 елда шушы Борай районындагы беренче секретарь булып эшләгән ул вакытта Шакиров Мәгънәви Мәүли улының әмере буенча, аның күңеле кушуы буенча, әлхәмдүлилләһ, район җитәкчелегенә, район җитәкчеләре, райондагы төрле-төрле предприятие җитәкчеләренә ул әмерен биреп, бер ел эчендә диярлек төзеделәр. Һәм бу Борайның Ак мәчете 1994 елда инде сафка кертелде. Һәм кемнәр шушы мәчеттә имам булды дигәндә, монда күп кенә көч салган кешеләрдән Хаҗиев Азат абый мәчетнең җире артыннан йөреп, иң беренче өмәләрне оештырган, бабайларны, абыстайларны оештырып, шушы эшне башлаган кешеләрнең берсе. Ул әлеге вакытта Борайның үзендә эшли, һәм дә төрле аппаратуралар ремонтлау буенча остаханә белән җитәкли инде. Һәм аның, аның белән бергәлектә Гыйлемшин Габдулла хаҗи бу эш артыннан йөреп, район җитәкчелеге белән элемтәгә кереп, шушы мәчетне сафка бастырып, монда шулай ук Габдулла хаҗи Мәскәүгә кадәр барып, бер Таджикистаннан килгән остазны монда китерде ул вакытта. Һәм аның исеме Назиров Абдулҗәлил хәзрәт. Болай, әлхәмдүлилләһ, динебез ислам, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм пәйгамбәребез һәм дә шушы Борай районында мәзһәб Абу Ханифа буенча җайлап кына тырышып барабыз. Телебезне онытмайбыз. Саф ана телендә татарча вәгазьләребезне сөйлибез, әлхәмдүлилләһ. Һәм шулай иттереп, Аллага шөкер, җөмһүриятебездә, туган Башкортстаныбызда үзебезнең инде Кулдан килгәнчә өлешебезне кертәбез. Аллаһ кабул итсә иде. Аллаһ сездән һәм бездән разый булса иде. Хассатан шушы передачаларын, шушы телеканалны дигәндәй алып баручы һәм дә динебезне, телебезне, бигрәк тә мәчетләребезне, авылдагы әллә кайда эшләп йөргән имамларыбызны яктыртып, халкы белән таныштырган Мөхәммәд хәзрәт Галләмовка хассан Һәм дә Ихлас мәчетендәге шушы бер Уфадагы бер көчле генә, ныклы эшләп килгән мәркәзебезгә зур рәхмәтләр һәм дә Аллаһ Тәгалә разый булсын. Аллаһ иман байлыклары һәм ике дөньяда бәхет, сәгадәт насыйп итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң көчле тавыш ул балаларыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Бөтен Башкортстан балаларын 29 июль көнендә Кыргыз Миякә район үзәгендә иртәнге сәгать 11-дә беренче мөселман балалар сабан туена колач ачып көтәбез. Балалар өчен махсус уеннар вә хәйран тамаша күрәчәксез. Көтәбез, бергәләшеп килегез. Сүнмәсен Үзебез кабызган мәхәббәт. Газиз кардәшләр! Мәчетләребез рубрикасында без сезләргә тарих төпкелләреннән килгән олуг һәм якын һәм ерактагы бабаларыбыздан калган илаһи мирас, дини фольклорларыбызны яктыртуны да ният иттек. Борай төбәгендә Тәравих намазларында әлвәдахларны, димәк, Рамазан аебызга мактау мәдхияне Раббымыз Аллаһка һәм олуг пайгамбәребез хәзрәте Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә мактау мәдхияләрне, әлвәдахларны менә шушы мәкам белән әйтәләр. Болар безнең өчен бик кыйммәтле, бик кадерле мирастыр. Аллаһуммә салли галә сәййидинә Мухаммәдин нәбиел умми вә галә әлихи вә сахбихи вә сәллим. Субхана зил мульки вәл мәләкут, Субхана зил гыйззәти вәл газамати вәл кудрати вәл кибрияи вәл җәбәрут. Субханал мәликил хәйюлләзи лә ямут. Суббухун куддусун раббул мәләикәти вәр-рух. Ла илаһа иллаллаһу нәстәгъфируллаһ. Нәсәлүкәл җәннәтә вә нәгузу бикә минән-нар. Субхана зил мульки вәл мәләкут. Субхана зил гыйззәти вәл газамати вәл кудрати вәл кибрияи вәл җәбәрут. Субханал мәликил хәйюлләзи лә ямут. Суббухун куддусун раббул мәләикәти вәр-рух. Ла илаһа иллаллаһу нәстәгъфируллаһ. Нәсәлүкәл җәннәтә вә нәгузу бикә минән-нар. Субхана зил мульки вәл мәләкут. Субхана зил гыйззәти вәл газамати вәл кудрати вәл кибрияи вәл җәбәрут. Субханал мәликил хәйюлләзи лә ямут. Суббухун куддусун раббул мәләикәти вәр-рух. Ла илаһа иллаллаһу нәстәгъфируллаһ. Нәсәлүкәл җәннәтә вә нәгузу бикә минән-нар. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң көчле тавыш ул балаларыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Бөтен Башкортстан балаларын 29 июль көнендә Кыргыз Миякә район үзәгендә иртәнге сәгать 11-дә беренче мөселман балалар сабан туена колач ачып көтәбез. Балалар өчен махсус уеннар вә хәйран тамаша күрәчәксез. Көтәбез, бергәләшеп килегез. Сүнмәсен үзебез кабызган мәхәббәт. Борай төбәге илаһияткә генә түгел, талантларга да, шигърияткә дә бай төбәк. Безнең хезмәттәшебез Энҗе Ибраһимова бүген кунакка Борай кызы Җәмилә Зарипованы чакырды. Хәерле сәгатьтә, мөхтәрәм тамашачылар! Эфирда Яшьлек иленең яшьтәше рубрикасы. Чираттагы кунагыбыз яшь кенә булуына карамастан, милли рухлы татар кызы. Җәмилә Зарипова дүртенче курсны гына тәмамласа да, аның инде үзе ачкан проектлары, оештырган кичәләре санап бетергесез. Әйдәгез әле, Яшьлек иленең яшьтәше белән якыннан танышыйк. Хәерле сәгатьтә, Җәмилә, кайсы яклардан син? Исәнмесез, Энҗе, хөрмәтле тамашачылар. Мин Борай районының Давытлар авылында Фагыйль һәм Рәмзия Зариповлар гаиләсендә дөньяга килдем. Кешкеле мәктәбен уңышлы тәмамлаганнан соң, Башкорт дәүләт университетының филология факультетына укырга килдем. Әтием белән әнием биргән тәрбия абыем белән минем өчен бик зур үрнәк. Әлеге вакытта син Башкорт дәүләт университеты татар филологиясе һәм мәдәнияте кафедрасын тәмамладың. Ни өчен син филология факультетын сайладың? Мәгълүм, бүгенге көнне филология тел өлкәсе бүгенге яшьләр арасында иң популяр өлкәләргә карамый. Хәтта шундый тенденция күзәтеп була, минем яшьтәшләрем арасында филолог, тел укытучысы һөнәренә бик җитди карап та бетмиләр. Бу алай булырга тиеш түгел, чөнки филолог, тел укытучысы ул кешенең рухи дөньясының сагында тора. Башкорт дәүләт университетының филология факультетына татар кафедрасын сайлау минем өчен очраклы хәл булмады, чөнки әтием белән әнием мине шундый милли рухлы мөхиттә тәрбияләп үстерде һәм киләчәк һөнәремне йөрәк белән сайладым. Университет кысаларында фән белән дә шөгыльләнәсең икән. Университет чоры күпләр өчен ул шәхес буларак формалашу чоры һәм шундый хәлиткеч вакытта үз тормышыңда кирәкле, дөрес кешеләрне очрату бик мөһим. Һәм миңа бик зур бәхет елмайды. Шушы фән дөньясына, иҗатка да мине фәнни җитәкчем, кураторым Сәгыйдуллина Лилия Рәшит кызы алып килде. Үземнең фән белән шөгыльләнүем аңардан тора иде. Университет тормышында актив катнашасың. Синең беренче тапкыр сәхнәдә шигырь сөйләвеңне күреп, исем китеп утырган иде. Үзең шигырьләр дә иҗат итәсең икән. Башлангыч курста әйе булгалады, шигырьләр языштырдым, ләкин шигырь язу минем өчен җитди һөнәргә әверелмәде. Тамашачыларга да Руслан Сөләйманов белән яздырган шигъри диалогтан өзекне ишеттереп үтик әле. Әйдәгез. Хор дигән сүз бездә юк бугай. Күмәк җыр сәнгате үсмәгән. Җырда да, яуда да, кайда да. Үзеңә ышан да, вәссәлам. Үз хәлең җитмәсә, тотынма. Бер көтү килмәсләр ярдәмгә. И татар, Ходайның рәнҗеше төшәрлек гаебең бар мәллә? Ни кардәш, ни күрше, ни дуслар. Дошман ук түгелләр, тик ятлар. Үзебез яттан да ятарак. Бер юлдан бара алмый биш татар. Үзеңне үзең дә сөймәгәч, кем сөяр дә сине, кем яклар? Ул ятлык, ялгызлык эшләргә рәнҗеш һәм шәм булып тулган шул. Горурлык та кебек, тик тышка усаллык булыбрак чыга шул. Һәм үксеп елыйсың тик эчтән, күз яшен чыгармый кырыслык. Елыйдыр юату көткәннәр, ә безнең аңа да өмет юк. Жәлләтә белмәгән татарга ни кала? Дөреслек, тырышлык, күмәклек, кемгәдер кирәклек хакимлек итә бу дөньяда. Күмәкләп йөргәннәр рәтендә теләсәк дөньяга чыгарга талант һәм көч бездән 10 тапкыр, 100 тапкыр күбрәк сорала. Хор сүзе юк бездә, Җәмиләкәй. Һөр сүзе бар бездә, татарда. Милләтләргә сүзләр өләшкәндә, биргән диләр Аллаһ аңарга. Шуңа күрә ирек яратабыз, сибелгән без дөнья буйлатып, бер мизгелдә җыеп алып булмый. Тальяннарда көйләр уйнатып, күрәлмибез тимер кыршауларны, муен бавын чәйнәп өзгәннәр, хөр яшәргә теләкләре өчен татарлар бит күпме түзгәннәр. Дәүләтле дә булган, дәүләтсез дә, сөргеннәрдә йөргән, сөрелеп, бер кайчан да ләкин баш бирмәгән, йөремәгән җирдә хөрелеп, бер татарың биш урыска тора, ун яһүдкә тора, тыймасаң, Кытайлар бит татарлардан куркып стена төзегәннәр, уйласаң, татар бетә, татар үлә дигән. Ышанмагыз купшы ялганга, көнләшкәннәр генә шулай сөйли, үзләре үк бетеп барганга. Хор сүзе юк бездә, Җәмиләкәй, хөр сүзе бар бездә, татарда. Хөррияттә татар яшәсен дип биргән сүзне Аллаһ аңарга. Искиткеч тирән фикерле фәлсәфи э, шигырь. Рәхмәт. Э, әлеге шигырьнең авторы Нурия Измайлова шушы шигырьне интернетка салгач, бик күп тавыш күтәрелгән иде. Һәм әлеге видеоязмага җавап итеп, э, Руслан Сөләйманов үзенең шигырен яздырды. Дина апа Морзакаева хаклы. Халыкка бал уртлау гына түгел, кайбер чакны әрем ашату да файдалырак. Мин беләм, Җәмилә, син реклама белән дә кызыксынасың. Ә менә татар рекламасы турында нәрсә әйтә алыр идең? Татар рекламасы, татар копирайтингы күпләр өчен бик ят, чит, читен аңламнар. Чөнки бүгенге көнне татар рекламасы үзенең реклама буларак формалашу процессын кичерә дип әйтә алам. Аллага шөкер, Башкортстанда да, Татарстанда да милли радиостанцияләр, телеканаллар эшләп килә һәм алар бик актив рәвештә татар телле рекламаны җитештерәләр. Әлеге җитештерүчеләргә, копирайтерларга минем бары тик бер киңәшем бар. Татар туган телебез биргән мөмкинчелекләргә карата сакчыл мөнәсәбәт һәм рекламаны үзебезнең милли рухта язу, булдыру. Тапшыру башында проектлар авторы, кичәләр оештыручысы дип әйткән идем инде. Кайдан шундый креатив энергияләргә илһам аласың һәм проектларың турында тулырак сөйләп үт әле? Илһамның гомере кыска, әгәр дә син үзеңнең проектыңны, идеяңны бары илһамга таянып тормышка ашырасың икән, син уңышка ирешмәскә дә мөмкинсең. Минем башлангычларымның нигезендә ниндидер проблема ята һәм әлеге проблеманы хәл итергә кирәк, ул үзенең чишелешен көтә. Мисал өчен, без ел башында кызлар белән Альбина Гильданова һәм Альбина Мөхәммәдиева Татарча квартирник аулак проектын башлап җибәрдек һәм ул бүгенгә тиклем уңышлы эшләп килә. Бу Уфа өчен, гомумән, Уфаның татар дөньясы өчен бу бик уникаль яңа проект. Без үзебезнең Канат астына талантлы, иҗади, милли аңлы яшьләрне җыябыз, аралашабыз. Татарча квартирник ул татар яшьләренең аралашу өчен булдырылган шундый платформа. Әлбәттә, квартирниктан тыш минем башка проектларым да бар. Бүгенге көнне актив Сәләт Кондракүл аланын оештырабыз. Ул беренче Татар аланы, сәләтле татар балалары өчен Башкортстандагы бүгенге көнне зур әзерлек эше алып барабыз. Бөтен сәләтле татар балаларын безгә ял итергә чакырабыз. Сине бүгенге көндә иң бәхетле студентларның берсе дип әйтеп була. Чөнки имтиханнарың тапшырылган, диплом инде якланган, тик барып аласы гына калды. Бу бит һәр студентның хыялы. Синең киләчәккә планнарың нинди? Әйе, мин чиксез бәхетле студент, чөнки шундый шундый кафедрада, шундый төпле белемле укытучыларда белем алдым. Ләкин киләчәккә планнарым турында мин гомумән сөйләргә дә яратмыйм, сер булып калсын әле. Һәм инде рубрикабызның төп соравы, яшьләргә әйтер киңәшләрең? Үзегезнең мөмкинчелекләрегезне сез бары тик үзегез беләсез. Курыкмаска, сайлаган юлдан тайпылмаска, бу дөньяда кеше булырга. Рәхмәт, Җәмилә, безнең тапшыруыбызга килгәнең өчен. Үзеңә рәхмәт. Киләчәктә дә шундый актив, креатив татар кызы булып кал. Рәхмәт. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң көчле тавыш ул балаларыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Бөтен Башкортстан балаларын 29 июль көнендә Кыргыз Миякә район үзәгендә иртәнге сәгать 11-дә беренче мөселман балалар сабан туена колач ачып көтәбез. Балалар өчен махсус уеннар вә хәйран тамаша күрәчәксез. Көтәбез, бергәләшеп килегез. Сүнмәсен үзебез кабызган мәхәббәт. Ә хәзер без сезнең игътибарыгызга Ихлас мәчетенең 20 еллыгына багышланган кечкенә рубрикабызны тәкъдим итәбез. Анда Ихлас мәчетебезнең дуслары үзләренең тәэссоратлары, хатирәләре, фикерләре белән уртаклашыр. Хөрмәтле кардәшләр, әле генә без Ихлас мәхәлләнең 20 еллык юбилей турында сүз алып бардык. Бер яктан уйлап караган вакытта ул тарих күзләренә караган вакытта ул әлбәттә бик кыска да вакыт. Тарих ул 20 еллыкта гына билгеләми, бәлки бу вакытлар белән 100 еллыклар белән билгеләй. Ләкин тормышта алып карасак, ошо 20 ел эчендә генә лә нинди зур үзгәрешләр булып үтте. Араларыбыздан күпменә күпме безнең намаз укучыларыбыз мәңгелек дөнья күчте. Ошо 20 ел эчендә менә ошо мәчеттең төзелеше матурланды. Һәм ошо 20 ел эчендә Аллага шөкер безнең яшьләребез килә башлады. Ошо 20 ел эчендә Аллага шөкер иманга булган мөхәббәт артты. Шуның өчен тарих ул менә шул үткән һәрбер секунд тарих һәм Пәйгамбәр үзенең мөбарәк хәдисендә яшәештең, тормыштың, гомердең кадерен бел, мәңгелек ахирәткә күз кәсә дип әйткән. Шуның өчен, хөрмәтле кардәшләр, без бер-беребезнең кадеребез беләйек, бер-беребезгә хәер догала булайык, бер-беребезгә ихтирам, йылы йөз күрсәтәйек. Чөнки ана шул һәрбере тарих булып кала, һәрбере иншалла без теге дөнья күчеп киткәндә артыбыздан калган безнең туганнары, кардәшләребез, әгәр дә бездән изгелек күрһәләр, әгәр дә бездән яхшы бер фикер, яхшы бер кәңәш ишетсәләр, безгә догасы булырлар. Аллаһ Раббул Галәмин хәзрәтләре юбилейлар мөбарәк кылһын, янә киләчәктә яңы-яңы юбилейләргә ирешергә насыйп вә мөяссәр кылһын. Киләчәкнең бөтен чәчәкләре бүген кулыбызда тоткан орлыкларның эчендәдер. Җирләрдән күкләргә ирешкән иң көчле тавыш ул балаларыбызга мәхәббәт белән типкән йөрәкнең тавышыдыр. Бөтен Башкортстан балаларын 29 июль көнендә Кыргыз Миякә район үзәгендә иртәнге сәгать 11-дә беренче мөселман балалар сабан туена колач ачып көтәбез. Балалар өчен махсус уеннар вә хәйран тамаша күрәчәксез. Көтәбез, бергәләшеп килегез. Сүнмәсен үзебез кабызган мәхәббәт. Бүгенге хайран тамашадан соң без сезләргә яшәсен булдыклы һәм бик олуг истигъдатлы латыйф татар хатын-кызлары дип догалар кылмактабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт балкыш белән калыгыз, безне карарга онытмагыз. Исән сау булыгыз.